Республика Татарстан – богатый край, густые леса, стремительные реки, бескрайние просторы. Но главное богатство – это люди, разные народы, которые испокон веков населяли эту землю, сливаясь в национальный калейдоскоп. Давным-давно в Тюлечинском районе, в деревне Караширма, ранним летним утром шли девушки на сенокос, подпевали песни и шутили. Когда мы кушать-то будем? Балақайым, ашар үшін ішлерге керек. Шоның үшін ішлерге керек. Ерте таңнан алып, қияш байығанша қадар ішлерге керек. Аннан соң оқшау тәмле була. Аңладың ма сен? Kızlar jırlap barıgalı üzümüzden mujiklarımız yanına. Eyde güzel başlıyoruz. Büyük dağlar barlar, dağ astında dallar var. Dalda yaprak ünde sağınıp, sizden indi haller var. Dalda yaprak bizde sağınıp, sizden indi haller var. Dağ astında salkın şişme, dağıp düşe ulakka. Sağlığımını eytir idim, jilde ismi uyakka. Sağlığımını eytir idim, jilde ismi uyakka. Almaları zeridimle, jeplerge tizeridim. Yanmasa bu yürekleyim, sağınuğa düzeridim. Yanmasa bu yürekleyim, sağınuğa düzeridim. Aleyküm. Yerden birsin. Aleyküm asselam. Kirem mene buluşurga ditmiştik. Ey, buluşabız. Pişen kup yaptık, pişen aybet bir yıl ongan. Siz kirgeç kızlar salgın aybet bara. Şalgı şırdap kına baram alakayımın eşirri. Tırıştık indi tırıştık, kildik buluşurga sizge. Arı tavuklar bitip gitti. Jiletti, şabuları. Sızgırıp kına bara bit kıralım. Pişen isti bidin de ol. Ой, молодец, міне. Қатышлейсің. Ордым, kızlar, ордым. Қатышладыңыз. Я тоже Синдекілді, ей, балам. Кушать-то скоро будем. Міне ішләдіңді, қазір тәмне башыбыз. Аллахы берса. Тәмне башы самауырлар готовы куйылган. Аллага шükür, Аллага шükür. Ей балам, ей балам, котышларың синде.
Аллаға шүкір. Вот такие творческие люди из фольклорного ансамбля «Рябинушка» показали вам, как раньше работали наши мамы, бабушки и прабабушки на сенокосе. Трудолюбиво, шутливо и с душой. К татарским традициям мы вернемся чуть позже. А пока давайте послушаем Милюшу, которая расскажет нам об истории деревни. Наша деревня называется Кара-Ширма. А как переводится? Переводится, вот раньше из истоков истории, как было известно, эта деревня обосновалась тут, приехали мужики, строители, у них были сумки, черные сумки через плечо. Их называли еще черносумщиками, кора-сумкалылар. Кора, это Кара-Ширма, вот из этого названия деревни вот, обозначается так, кора-сумка. А еще есть такая версия, что Кара-Ширма, вот Пугачевские восстания, когда, можно на татарском? Конечно, конечно. Башланган шукындыру. Шукындыру башланган, мәчетләрнең манараларын кискәннәр. И менә монда халык, менә шушы җиргә урнашкан, монда ширма артында кебек, алар монда яшеренеп калганнар. Менә ондый даган версия бар инде. Менә безнең авылыбыз шушындай җыйнак, матур, йортларыбыз тигез, төзек, урамнарыбыз чиста. Менә мәчетебез бар, клуб бар, мәктәбебез бар. Авылыбызда газ үткән, һәрбер йортта су кергән, bütün уңайлыклары булган. Авылыбыз бик ямьле, бик матур инде. Менә авыл халкы монда бик рәхәтләнеп яшибез без. Исәнмесез. Көннәр. Рәхим итегез безнең Кара-Ширма авылына. Әйдәгез әле, килгән кунакларыбыз безнең сый-хөрмәтләрдән, тәм-тымнардан авыз итегез. Ой, красота, Миша, давайте вместе угостимся. О, девочка, опа. Ну что, пойдемте песню петь? Айдагыз? Bir maksatсыз geliz ayağa uzmasın ömür. İstenmesiz yaşayız biz Allah'a şükür. İstenmesiz yaşayız biz Allah'a şükür. Allah bir sacırlarımız biz uzgan şöğüme. İstenmesiz yaşayız biz Allah'a şükür. İstenmesiz yaşayız biz Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Рәхим итегез Кара-Ширма авылына. Фаняпа, исәнмесез. Расскажите, как долго вы здесь вообще живете, чем вы таким вот занимаетесь с утра пораньше? Яши башлаганнан бирле, үскәннән бирле менә. 18 яшымда тотынган идем, хәзер 85 яшь. 85-кә хәтта эшлим менә, һаман да эшлим. А долго вы всю жизнь так вышиваете, правильно? Сигәм менә шулай килде утырам дигән. Красота. А расскажите, это татарские какие-то узоры или просто цветочки? Чәчәк. Булай дип ясыйм да. Покажите нашим зрителям, как вышиваете. Фаняпа, я наслышно, вот рассказали мне, Миляша Апар сказала, что каждый год вышиваете, баянистам дарите? Да? На Сабантуй? Такая умница, вы такая молодец. Расскажите, вообще нравится вам здесь жить в деревне? И за что вы любите свою деревню? Яратам, авылыбызны бик яратам. Кешеләребез бик әйбәт. Народ хороший. Да? Вот, это вы сегодня заметили.
Спасибо вам. Можно обнять вас? Можно? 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 Такая красавица. Исәнмесез? Evet, yanıqayım. Ну, расскажите, что делаете? Жан жүгірлейм, носки бейлерге. Да? Онықларға, сатарға да бейлейм, керек кішіге. Балаларға инде бейлейм, инде. Үйдегі кішілерге барсына да бейлейм, керек болсалар. Это вот давно так вот пряли, правильно? И вы до сих пор вот этим занимаетесь? Яратам, яратқан ішім шушы. Тігем дәді мен. Тігу біләдім аташам. Осы біләді бейлейм. Қайсы уақыт бар, сонда ішлейм инде. Қайсыны. Тігу да ішләдім мен комбинатта. 35 жыл. Прям комбинатта. Сонда ішләгәш. Бүтінсіне яратып ішлейм. Матраста тіге білем. Телегрейкіда sıra білем. Ішлей білем. Bütün нәрсәне. Күлмәктә тіге білем. Bütün нәрсәне ішлей білем. А давайте споем. Давайте споем. Давайте напоем. Давайте напоем. Раньше девушки пряли же и пели. Ya utmadım, ya gitmedim, uzun şu sizmedim. В каждой мусульманской деревне есть мечеть. И в деревне Караширма для местных жителей она особенная. Построилась благодаря неравнодушным жителям, которые помогли сбором средств на строительство данной мечети. Biz мәчетебез белән горурланабыз. Монда 5 вакыт намазга йөриләр. Шулай ук ураза, Курбан бәйрәмнәрендә кеше бик күп була, хәтта мәчеткә сыймыйлар дагын. Вот до того үзебезнең наш народ, наша деревня уже так сблизилась к исламу. Даже вот маленькие дети приходят в эти Курбан бәйрәм, ураза бәйрәм. Тут очень много народу бывает. Даже вот не вмещаются в мечеть. Альхамдулилля, чтобы эта традиция наша, исламская вера не заканчивалась, чтобы она крепчала с годом в год. Аллаха шукр, чтобы все было хорошо. Традиции, они же все равно в семье сохранены, все соблюдают все наши традиции. И дети это же видят они. Они вот ждут. А когда вот мы обязательно в празднике печем блины. А когда будут блины? А мы завтра будем блины кушать. Они вот этого ждут они потому что понимают, что это надо, что это традиция, что это очень хорошо. Вот такая история мечети Нур. А пока давайте вернемся на сенокос, ведь издревле было принято после тяжелой работы собраться на пикник. Наконец-то можно вкусно поесть. Здесь и травянистый чай, собранный в поле, и национальные угощения. Ну, рассказывайте, девчонки, наверняка много здесь национальных татарских блюд. Что здесь, расскажите. Менә өстәлебездә пеш куймагы бар. Мин үзем бик тә яратып пешерәм пеш куймагын. Аның рәсеме бик гади. 300 грамм суга 300 грамм сөтне салабыз дагын, әйбәтләп булгатабыз. Ни салабыз, йомырка салабыз, шүпрә, тоз, шикәрне салабыз да әйбәтләп булгатып, онны салып, куе хәлдә китереп инде булгатабыз әйбәтләп. Ана соң инде күпертеп, пештә пешереп алабыз. Рәсеме бик гади, бик тә тәмле була. Бик тәмле кызлар, ашагыз әле. Карагыз әле кызлар, авыз итеп карагыз әле. Үзе майлыдыр. Үстен акмай белән. Акмай белән. Майла булсаң, тагын да тәмлерәк була. Йөрәк тәмле дамыра. Яратып ашагыз. Как жаль, дорогие телезрители, что вы сейчас не с нами. Но знаете, если приедете в деревню Караширма, то сначала нужно поработать, а потом поесть. Очень вкусный сегодня хлеб на нашем пикнике. Наслышно, что он домашний. Вами приготовлен, да? Расскажите, пожалуйста, про хлеб, про себя тоже расскажите. Бу ипине мин үзем пешерәм. Баганлар инде артык серләре юк. Талыграк кына суга шүпрә салам, әз генә песок салам, туз салам да кабартырга куям.
ун кушып җибәрәм инде генә. Шүпрә кабарып менгәннән соң, әйбәтләп 2 йомырка салам менә моңа. Әз генә май салам и камыр басып куям. Ул камыр берәр сәгать шамасы кабара. Ул кабарып менгәннән соң яңадан бер кат басып төшерәм. Басып төшергәннән соң табага формага салам камырны, ипи формасына. И шул табада яңадан кабартам. Шул кабарып матурланып пешкән ниткәннән соң пешкә тыгам. Кичкенәрәк булса 45 минутта пешә, олы таба булса 1 сәгать шамасы кирәк пешерергә. Но менә шушындый тәмне ипи барлыкка килә. Шу минем инде үземнең эшләгән менә столовый 27 ел колхоз столовыйында эшләдем. Колхоз рабочийларын ошаттым. Хәзерге вакытта лаеклы ялда. Пенсионер. Пенсияда булсак та тик тормыйбыз. Менә шушындай ниләрдә катнашабыз. Яшь бит әле 60 кына җитте. 60 кына булды. Аллага шөкер. Мин Караширмәдә килен булып төштем. Менә быел 13-14 ел була инде. Но мин Караширмә авылының клуб мөдире булып эшлим. Минем эшли башлаганга 3 кенә ел әле. Үземнең эшемә килгәндә бик ошый. Минем фольклор коллективларымда бик көчле. Менә беренче тапкыр безгә фольклор коллектив эшләргә куштылар. Беренче тапкыр капка төбендә кичетру белән эшли башладым да, шушы коллектив белән инде 3 ел, Аллага шөкер, бөтен җирдә дә катнашабыз. Рыбно-Слободский районга да бардык. Сабан туйларының һәрберсенә фольклор коллектив белән, Бирнә җыйганда да фольклор коллектив. Кайда барма, без һәр вакытта да гел шул фольклор коллектив белән бергә эшлибез. СВОларга булышу дигәндә нос киен бәйлибез, гуманитарный помощьларны ясыйбыз, сеткалар үрәбез. Һәр вакытта да без бергә дус тату булып эшлибез. Шулай ук Караширмә халкы бит ул бик бердәм халык, дус тату халык. Алар белән дә без бик әйбәт, тыгыз элемтәдә турабыз. Дөрес, кыскача гына әйткәндә, Караширмә халкы эшчән, эш сөюче халык, тырышлар, уен көлкеле, җырлы, биюле халык яши Караширмәдә. Мы вот сегодня посмотрели, какие вы творческие, вы такие умницы, так классно все подготовили. Немножко кино мы добавили сегодня, и все это благодаря вам, конечно, и благодаря вашему коллективу. Скажите, что вдохновляет продолжать вообще? Кино дигәннән без бит әле Мөхәммәд Мәхдиевның кеше китә җыры кала, телесериалында да катнашабыз, массовкаларга барабыз. Рәхмәт инемезне шушылай Караширмә халкын выбирать иткәнгә, сайлап алганга күрә, без һәр вакытта да бик теләп катнашабыз бу кинода. Шуңа күрә безнең уже Караширмә халкы ул артистланып беттеләр. Кая барсак та артистларча без. Барган һәрбер җирдә без өстәләрбез мул, һәр вакытта да үзебез белән сый-хөрмәтне алып барабыз. Вот такой творческий дух в деревне, дружный и жизнерадостный татарский народ. Пора вернуться к древним традициям. В конце работы и после вкусного обеда все начинали играть в игры. И сегодня нам покажут одну из них. Попляшем и песни попоем. Әйдәгез әле кызлар, пешәнен дә шаптык, көлтәсен дә куйдык. Әйдәгез әле бер күңелле итеп, бәйрәм итеп, җырлап биеп алыйк әле. Әйдәгез! Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Җырның алда җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Аккаеннар арасына килгән идем җиләккә, очрадым да гашыйк иттең, ялкыны салдың йөрәккә. Җиләкле җәйләренә аңлата алмамын ямын, тоямын иреннәрендә кайын җиләк итәмен. Җиләкле җәйләренә аңлата алмамын ямын, тоямын иреннәрендә кайын җиләк итәмен. Тоямын иреннәрендә кайын җиләк итәмен.
Әйдәгіз қызлар шығып сөйләсін әлі. Әнкей юқшы. Болды истелікке. Тұтырған мамық міндері. Шул міндеріні күшіп ұтлағанда сені мәлі түшке кіргенін. Ақылы күлмек, ақ еулықтан әнкей. Әкірін мене йонға келді де. Маңғайыма құйып жұмшақ құлын. Сүз баштады үйін жүрінде. Балам, Аллах sizге бүләк итеп биргән гомерләрнең кадерен белегез. Туганлыкны булмый, тату яшәп, бар булганын бергә белегез. Әнкәй юк, калды истәлеккә, ул тутырган мамык мендәре. Шул мендәрне кышып йоклаганда, синең әле төшкә кергәнен. Аклы күлмәк, ак яулыктан әнкәй, әкрен генә янга килде дә. Маңғайыма қойғаш жұмшақ құлын, сүз башлады инең түрінде. Балам, Аллах сізге бүләк иткен, ғұмырләрнең қадірен білегіз. Туғанлықны бұлсыны, тату яшәп, бар болғанын бірге білегіз. Рәнжетмәгіз тікке біреуні де, құмар күңілләрден бұлығыз. Оқша малға қызып үшағына, ұссын демен ғұмыр юлығыз. Үлеп кеткеш, бір не керек түгел. Жер қойыны барар юлығыз. Балақайлар, мені сағынғанда сабыр ғына дұға қылығыз. Аңғайымнан мені үбіп алғаш, ақ міндерні қышып ұяндым. Үзгеленіп үзлем әнкей ұлын, нұрлы yüzін көріп қоймадым. Жан жылысы мамық міндерінде, шуңа көз яшьләрен қоймадым. Әнкейімні жәннәт түрләріне кіртсәң еді ғазиз Құдайым. Әйдәгіз әлі қызлар ойнымызды давам етеміз. Әйдәгіз! Қызлар нишетеміз. Әйдәгіз жырласын. Мәк шешегі. Мәк шешегі, мәк шешегі, мәк шешегі, алып көрән. Мәк шешегі, мәк шешегі, мәк шешегі, алып көрән. Көкрәгімді жаным нишек, мені сізіні шулай көрән. Көкрәгімді жаным нишек, мені сізіні шулай көрән. Рахмет, әйдәгіз әлі қызлар, ойнымызды давам етеміз. Спасибо, деревня Карашерма! Спасибо огромное! За эти игры мы сегодня и поработали, и поели, и отдохнули, поиграли, а нам пора прощаться. Спасибо, дорогие телезрители, что продолжаете с нами изучать татарскую культуру!